Исәнмесез, хөрмәтле укучылар. Чәчәкле үсемлекләрнең органнарын өйрәнүне дәвам итәбез. Исегезгә төшерегез, үсемлекләрнең нинди органнары була? Дөрес, туклану, матдәләр алмашу процессларын тәэмин итүче вегетатив һәм җинси үрчү өчен кирәк булган репродуктив органнар. Бүгенге дәресебезне вегетатив орган тамырның төрләрен, төзелешен өйрәнүгә багышларбыз. Көчле җил вакытында кулчатырны кулдан ычкындырмау күпме көч таләп итә? Зур агачларны давылларда тотып тору өчен күпме көч кирәк икән? Нәкъ менә тамырлар ярдәмендә үсемлекләр туфракка бирегә. Моны үзебез дә сынап карый алабыз. Билчән, сөтле билчән яки башка бер чүп үләнен тамыры белән йылкып карагыз. Бик җиңел булмас. Тамырларның төрләре белән танышыйк. Фасоль ырлыгы шыткан вакытта 3-4 көннән ырлык кабыгы ярыла һәм иң әүвәл яралгы тамырчык күренә. Ул тиз үсә һәм үсемлекнең төп тамырына әверелә. Үсә башлавының 1-2 көненә төп тамыр ян тамырлар җибәрә. Алар билгеле бер тәртиптә үсә. Иң элек үзәк тамырның өске өлешендә, аннан тамыр үскән саен аскы өлешендә. Шуңа да картрак, димәк, иң озын ян тамырлар туфракның өске катламында, кыскалары тирәндә була. Фасоль ырлыгы бәбәк төбеннән дә тамырлар җибәрә. Бу тамырлар өстәмә тамырлар дип атала. Алар үсешендә билгеле бер эзлеклелек күзәтелми, шуңа да алар төрле озынлыкта була. Ян һәм өстәмә тамырлар тармакланалар. Шуңа да кайбер үсемлекләрнең тамырлары гомуми озынлыгы 1000 метрга кадәр җитә. Бер үсемлекнең барлык тамырлары җыелмасы тамыр системасы дип атала. Төп тамыры беленеп торган тамыр системасы үзәк тамыр системасы дип атыйлар. Күп санлы өстәмә тамырлардан торган тамыр системасын чук тамыр системасы диләр. Борчак, чөгендер, көнбагыш һәм башка күп кенә ике өлешле үсемлекләрдә үзәк тамыр системасы. Чук тамыр системасы кыяклы иген культураларында һәм башка бер өлешле үсемлекләргә хас. Мәсәлән, бодай, арыш, суган. Тамыр үсемлекне туфракка беркетеп кенә калмый, аның минераль туклануын да тәэмин итә. Моңа нәрсә мөмкинлек бирә? Әйдәгез, тамырларның төзелеше белән танышыйк. Тамырның очы уймак кидертелгән кебек тора. Бу тамыр каплагы. Ул берничә кат япма күзәнәкләреннән тора. Алар тере, һәр вакыт яңарып тора, лайла бүлеп чыгара. Бу лайла тамырның туфрак кисәкчәләренә ышкылуын киметә. Каплак астында ясалгы тукыма күзәнәкләре урнаша. Алар һәр вакыт бүленеп тора һәм тамырның барлык күзәнәкләренә башлангыч бирә. Бу икенче зона бүленү зонасы дип атала. Өченче зона үсү яки сузылу зонасы. Бу зонада күзәнәкләр сузылып үсә. Шуңа да тамыр каплагы һәм бүленү зонасы алга этелә. Димәк, тамыр озынлыкка үсә. Үсү зонасыннан өстә тамырның йөнтәсләнеп торган өлеше күренә. Бу суыру зонасы. Биредә тышкы катлау күзәнәкләре үсентеләр, тамыр текшәләре барлыкка китерә. Тамыр текшәләре туфрактагы эремәне суыручы бик кечкенә насослар кебек эшли. Тамыр текшәләре озынлыгы 0,1-дән 1,5 мм, бодайда хәтта 8-9 мм җитә. Бодайның 1 квадрат миллиметр тамыр өслегендә 100-гә кадәр текшә була. Үткәрү зонасы су һәм анда эрегән минераль матдәләрне үсемлекнең өске өлешләренә күтәрү өчен кирәк. Биредә үткәргеч тукымалар үсеш ала. Каналлар буйлап бу матдәләр өскә күтәрелә. Юкәр исә органик матдәләрне яфрактан тамырга алып төшә. Санап кителгән зоналар нинди тамырларга хас икән? Барлык тамырларга да. Димәк, үсемлекнең барлык тамырлары да зональ төзелешкә ия. Бу аларга үз функцияләрен башкару мөмкинлеге бирә. Үсемлекләрнең тамыр системалары туфракта шактый мәйданны алып тора. Мәсәлән, бодай һәм арышның тамырлары киңлеккә 1,5 метрга, тирәнлеккә 2 метрга тарала. Гомуми озынлыгы 500-600 метрга кадәр җитә. Җиләк-җимеш агачлары тамыр системасы диаметры агач ябалдашыннан 3-5 тапкырга кадәр зуррак була.
Тамырларны өйрәнү зур көч, кыйммәтле җир асты лабораторияләре таләп итә. Шуңа да без әлегә тамыр системалары төзелешен үсемлекнең җир өсте органнарына караганда азрак беләбез. Шуңа да карамастан, игенчелек, үсемлекчелек өлкәсе методикасы яхшы өйрәнелгән агротехник чаралар белән мактана ала. Беренче чара – орлыкларны чәчү алдыннан җирне сөрү яки казу. Бу беренчедән чүбеләннәрен юк итә. Икенчедән туфракны аралаштыра, димәк черемә тигез тарала. Һәм өченчедән эшкәртелгән туфрак йомшак була, биредә су һәм һава йөреше яхшыра. Икенче чара – туфракны ашлау. Тирес, черемә, торф, кош тизәге, органик ашламалар. Бу ашламалар туфрактагы микроорганизмнарның эшчәнлеген көчәйтә. Алар исә органик ашламаларны минераль хәлгә китерә. Шуннан соң гына алар үсемлекләргә барып җитә. Минераль ашламалар башлыча туфракта җитмәгән микроэлементлар – азот, фосфор, калий. Азот җир өсте бәбәкләренең үсешен көчәйтә. Фосфор тамыр үсешенә ярдәм итә. Калий уңышны тиз өлгертә, җимеш һәм орлыкларны формалаштыра. Тамырлар шулай ук запас функциясендә башкара. Туклыклы матдәләр туплый. Моннан тыш, җенессез үрчүдә дә катнаша. Тамыр төрләре, тамыр системасы типлары һәм тамыр төзелешенә багышланган дәресебезнең теория өлеше тәмам.